Үзләренең эшләрен пропагандалаучылар да шактый. Шундыйларның берсе галимә, тәрҗемәче Роза Корбан белән аралаштык. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Сезгә Төркиянең баш каласы Анкарадан кайнар сәламнәрне җиткерәсем килә. Мин 1995 елдан бирле Төркиядә яшим. Төркиядә торам. Төркиядә Казан татар зиялылары, Казан татар тарихы, әдәбияты, тормышы, гореф-гадәтләре турында мәкаләләр язам, китаплар язам, җыелышларда докладлар белән чыгышлар ясыйм. Бу мәкаләләрем төрле гәҗит һәм журналларда басылып тора. Шулай ук интернет сәхифәләрендә дә дөнья күрә. Мәкаләләрем башта әүвәл Ватан гәзитендә, Түрә, Традиция, Түрк дөньясы Ингилтәрә, Англия, Түрк йорты кебек журналларда, шулай ук Түрк дөньясы тел һәм әдәбият, Түрк теле, Кырым татарларының чыгарган гамәл журналында, шулай ук башка җирләрдә дә басылып килә. Дөньядагы барлык татарларга әйтергә теләгән сүзем шул: дөньяның кайсы җирендә яшәсәк тә, татар булып калыйк. Үзебезнең татар икәнлегебезне бер вакытта да онытмыйк. Татар булуыбыз белән горурланыйк. Татарча сөйләшик, татар гореф-гадәтләре буенча яшик. Бөтен дөньяны тачлы вирус пандемиясе сарып алды. Бу әлбәттә кешелек дөньясы өчен бер тәһликә, куркынычлык яный әлбәттә. Ләкин без татарлар уларак чисталыкка, пөхтәлеккә әһәмият биргән бер халык. Аның өчен чиста булып торсак, һәр вакытта да бу ауруны да җиңеп чыгарбыз дип уйлыйм. Исән сау булыгыз. Бельгиядә яшәүче милләт